Синде шыттым, мин нығыдым синде. Сиңа бәйле бүтін тұрмышым. Жер баласы саным өзімді мен. Шының білән мотор язмышым. Ол өзін жер баласы, жер олы деп атай. Бүтін ғымырын туған яғына бағышлайм. Әдәби хазина тапшыруының бүгінгі герое, шағыр, журналист, мотор жырлар авторы Уазих Фатихов. Уазих Фатихов, Миңнавазих Хажипулы Фатихов 1958 елның 15 гыйнварында Балык Бистәсе районы Югары Тегермәнлек авылында туа. Мәктәп елларында каләм тибрәтә башлый. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан дәүләт университетына укырга керә. Тарих филология факультетының журналистика бүлегендә белем ала. Университетны тәмамлагач туган төбәгенә кайта. 1980-83 елларда җирле радио тапшырулар редакциясендә мөхәррир. 1983-86 елларда редакциядә бүлек мөдире. 1986-94 елларда Балык Бистәсе районының партия органнарында һәм идарә учреждениеләрендә хезмәт куя. 1994-2019 елларда Балык Бистәсендә чыга торган Авыл Офыклары исемле газетаның баш мөхәррире. 200-дән артык китап, 300-дән артык җыр авторы. Балалар өчен дә иҗат итә. Журналистларның бәллүр каләм иясе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Бишек чаптасына башын салып, ни уйлаган сабый күңелем. Күңел хисен ташкан, бәреп ачкан кыршауларын шигъри күгемне. Шигъри сәләт миңа әнидән күчкәндер. Чөнки мин мәктәпкә яшьләрдә үк мәктәпкә менеп, Кышбабай алдында шигырьләр укып йөрәйдем, күчтән әсәр алып төшә идем. Аннан студент вакытларында без әни белән шигырь телендә генә каталыштык. Башы исәмме улым, ни хәлләрем бар, хәлләрең калганы гел шигырь телендә иде. Һәм мин дә җавап белән исәмме әни, хәлләрем яхшы, һәм шигырь телендә җавап бирә идем. Аннан соң миңа канат куйды Кадир Сибгатуллин, талантлы безнең якташ шагыйребез. Ул редакциядә эшли иде, һәм мин беренче җибәргән әйберләрем дә Кадир абыйга булды. Шунсы мені қонатландырғандыр енді. Қадир абай хәр бір хатыма, хәр бір шиғырыма бәя беріп барды. Хәм олар біздің район газетасында басылып та бардылар. Бізге сабый итеп қарамағыз. Біз тіреге туар күннәрнең, изге тілек, үміт хиялардан язмышлары туа мәңнәрнең. Бізге сабый итеп қарамағыз. Фикер уйлар бездә җитәрлек. Қарашларда инде дөньяға ны беләкләргә кунган егерлек. Безне сабый итеп уйламагыз. Хәр адымны уйлап атлыйбыз. Өлкәннәрне тирән хөрмәтлибез, кеше үксезләрне яклыйбыз. Безгә сабый итеп карамагыз. Сүзебездә бик нык торабыз. Изге максатларга тугры калып, бәхетле шат тормыш корабыз. Бу тормышның күпме авырлыгы, җиңеллеге күпме, белмим мин. Нинди генә чагым булганда да, кешеләргә бәхет телим мин. Хәерле көн, дием танышларга. Сөйәм сезне, дием дусларга. Бәхетле бул диеп, җырын сузам күңелемнән туган җирларда. Күңелләрем сагышланган чакта, кулларымны куям йөрәккә. Җылы тоям һәм өләшәм аны күңеленә җылы кирәккә. Шатлыгымның кайнар чакларында бүлешәсем килә көткәнгә. Бәхет кадерләрең белсәң генә биреп була җанын бүтәнгә. Хәерле көн, диям танышларга, һәр бер туган яңа таң белән. Сөйәм сезне, диям дус ишләргә, күңелемдәге ихлас җир белән. Студент елларында мин лектән бер бүлмәгә Ләй Зөркәләй, Нәҗип Нәккаш, аннан соң Рәүф Гыйзатуллин, Галимҗан Гыйлманов, аларның мышни-мышни шигырь язганнарын, аның бәхәсләшкәннәрен тыңлап укыган егет бит инде мин. Үземдә шул вакытларда сынап торып, яшертүм генә шигырьләр яза башладым. Аларны күрсәтмәдем, әмма вакытлар үтү белән язмыш булгандыр, Рәис, ул Рәискә барып эләкте минем шигырьләр. Һәм минем беренче тормыш арбасы дигән китапның да башында шушы Фәйиз Зөлкәрнәев тора. Туган җирем, тиңсез илем, мәртәбәле синең үткән. Гасырларга тамырың тирән киткән. Балык бистәм. Уазих Фатихов авылда яшәп иҗат итүче сирәкләрнең берсе. Ул гомер буена туган ягына тугрылыклы булып яши. Күп шигырьләре туган төбәгенең гүзәл табигате, уңган хезмәт сөючән кешеләре, батыр уллары, танылган шәхесләре турында.
Edebiyat bilgişleri onu yukka gına tuğan yok jırşısı deyip atamay. Vasıf Fatıhov Qalin degen soru bilen müracaat etsen de o her vaqt özinin kengeşlerin biri. Maqaleler yazganda da en birinchilerden bulup men ona oqıtadırım. Singlim, mınsın bulayıraq özgertip jibereli, mınsın bulayıraq düzetip jibereli deyip öz kengeşlerin her vaqt birige aşağıdırı. Ol sözinin temin bile tırgan şağır. Tuğan yaqını yaratu, hisler bilen soğarlan şiirlerin ayırışa yaratıp oqidar oqışılarımız. Mektep bilen de bik tığız ilimte dâşlibiz. Biz de özümüzün kitabhanemizde kişeler, işraşular ütkerebiz. Yıştırganda her vaqt icatına müracaat etebiz. Kişi Irak'ta yaşasa de, her vaqtta da tuğan yağın soğanıp qayta, siz bunu bilesiz. Özünüzün tuğanlar da qayta tırganlar ayınğa. Mine şunday susab degen bir kısqağına şiğir. Birev susab qaytkan kırlarına, bukşasına erim tutra. Onun işin en kadirli ulen, aşı eri tuğan yurtundan. Birev susap kaytkan inişine, şul inişke yatıp su bit yuva. Susap halsizlengen irinler, bilmem nişe yılga halziya. Birev susap kaytkan tallarına, onda kalgan yaşlık hisine. Şitte yaşap gümür kişirgenler, erim isinden de isire. Şundan da şulay ol. Tuğan yak, bik yakın, bik kadirli. Hemzanım bile gurulanıp yaşarga deyişmiz. Balalar kışkınadan öz tübəkləri boyunca məqlumat alıp, onun patriotu bulup üsələr biridir. Məğarif ham mədəniyyət xizmətkərləri, kitabxanəşilər bu izgışının başında tırar. Yaqtaş yazışılar, şağırlar icatın barlau, irənugə zor ixtibar birələr. Alar bilən işraşılar, ədəbi kişələr ütkərələr. Mündi şaralar balalarğa ədəbiyyətini dirəntin irənugə yerdən idi. Biznin tübək ul batırlar ili. Biznin xalıq in onğanı. Kılgan gəməlləri il yegünde. Qiymət yürüy onun şandanı. Qiyaş bilən tuğan günü nurlu. Tabını mol, matur tırmışı. Qırurlanıp yaşar işləri var. Urnak ülgü, bistə yazmışı. Bizdə tuğan kişi bəxitli ol. Xər qarışı bəxit negizi. Bistə jiri şal tarixli tübək. Biste jiri üzge in izge. Kileşegin matur, yaqtı bulsın, tarihlarda qalsın üz yüzün. Xər adımın uğuşlardan tırsın. Allah qabıl qılsın bu sözüm. Barda yaxşı, barda əybət məndə. Aşal üşü, yıqı, yalıda. Jitişnin də bula jitməgəni. Nedir izləb, kungil yalğa. Tabiqat da gülbüsünki kibik. Kuşlar jırlay, tallar sirleşe. Nedir jitmi haman, nedir jitmi? Neşigindi şunu bilmeske? Tuğan neyes, tuğan tufrak jitmi. Bileydim mını tuğançı. Emin ise sağlığın mı iken, ənkeyimnin aşın tıkmışlı. Tilegim, edebiyatka yakınırağ buluğuz. Üreniğiz, özügez icat digiz, özügez şiirler yazıgız, özügez prozuda özügezin sınap korağız. Мен сізге бұлышылға әзір қару вақытта да, өзіміздің яқташ язушыларының ижатын гіл беріліп, оқтарып, иқтабар білен, көңілге сіңдіріп, үйренірге керек. Вазих Фатихов бұ түбәкте яшап ішіләген, шушы жерге өз үлішін кірткен кішілеріні барлап, зарисовқылар китабы шығары. 40 легендар шахысының язмышын үйрені ол. Халқым хатырыннан қойтауаз деген хызметі тарихи яқтанды әхәмиетлі. Бұлытларыны тырнап, хисләр үші. Kıyaş kütü kavim karışı. Jirnin yaraların beyler idim. Janım bilen. Bulsa davası. Şağir ildegi uzgarışlarını uz yüreği aşa uzdiram. Anı ağıllar yazmışı, dil, halıq yazmışı bir şey. Şehri sözü bilen dünyanı baklarga ımtıla. Tırmışının bar mizgilin, tabiqat maturluğun başkalarga da jitkirir gətli. Sıyır şığım, qaytı jırı bilen, şulu qağa. Yaşıp ümitlerim kaydı. Sıyırşıklı yazgımın rahmet. Sıyırşıklı yazgımın rahmet.
Туған тілім, ана тілім, теңсіз байлығым. Татар тілімде сөйлесем, келем өз мұңым. Татар тілі Туғай тілім, сен ғұрырлығым. Сенің білен ғымыр бойы бірге болырмын. Китап оқиым, жырлар жырлым, бейім татарша, көз алдыма келмей берни тілімнен башқа. Татар тілі, бүйік тіл сен, сені ел таны, көп мұқалық өз тілім деп ярата сақлай. Балашақта татлы мезгіл, көбелеклер көған шақ, үшіп кетме көбелектей. Эй балашақ, балашақ, язғы гүрләбік суларда, күймелерде езген шақ, ташу болып ағып кетме. Эй балашақ, балашақ, зурлар болып, ойын ойнап, хаяланып ерген шақ, бізні ташларға ашықма. Эй балашақ, балашақ, алыштырмам бір неге де, сені алтын балашақ, тек қызғаныш, сездірмеше, сен бит бізден қолашақ. Құршақларыны сөйләштіріп, туп секіртіп ойнар шақ, көбелектей үшіп кетме. Эй балашақ, балашақ. Рахмет сіңе, мәктеп, оқытушым, ихласлығың, түзім күшіңе. Рахмет сізге жан жылығыз оша әти әне болған үшінде. Ұшырашуға Уазы Фатыховның сыйным жетекшісі, рус тілі һәм әдәбиеті оқытушысы Диләра ханым да келген еді. Мұғалиме оқушысының мұшылары үшін сүйініп, аның білән ғұрурланып яши. Шәкіртіне яратып, айрыша бір жылылық білән Миңнуазық деп дәша ол. Миңнуазық мәктәптә гел бишле билгеләренә генә укыды. Һәм дә мәктәпне алтын медальгә тәмамланды. Мәктәптә укыган чорда укучылардан сорыйсың бит, кем буласың килә дип. Миңнуазық һәр вакытта журналист буласың килә дип әйтәдер. Ул мәктәп дәфтәренә, бәләкәй генә дәфтәргә үзенең шигырьләрен яза иде. Һәм минем яныма шура шигырьләр белән киләдер иде. Сер итеп кенә, диләр апа, менә әз генә язган идем. Карап чыгыгыз әле дип әйтә иде. Мин карап чыгадыр ем дә, эй мине вазих булдырасың. Туктале, менә бу төш килеп җитмәгән. Менә менә зрәк төзәтсәк ничек булыр икән дип. Мин мине вазихка булдыра алган кадәр булыша идем. Мәктәптә үткәргән чараларны да йыштыручы булды. Сөйләшкәндә дә ген гел шигъри юллар белән сөйләшә иде. Кызык иде аның белән аралашу. Мәктәп тормышы, укытучылар турындагы шигырьләре бала чакка кайтара. Күз алдына сыйныф бүлмәсе, кара такта, парталар, дәрес барышы, яраткан укытучылар килеп баса. Шагыйрьнең соңгы кыңгырау җыры һәр кемдә мәктәп белән бәйле матур хатирәләрне уята. Безнең мәктәпкә дә килә иде яшь укытучылар дип әйтик. Һәр вакытта бит инде яшь укытучыны көтеп аласың, аңа сокланып карыйсың. Һәм шунсы кызык, еш кына менә бу укытучылар үзләренең укучылары белән хәтта тормышта кырып җибәрәләр. Менә бу соңгы кыңгырау җырыннан соң миңа бик күп хатлар килде. 200-дән артык хат алдым мин. Һәм алар барса да кемдер укытучысы, кемдер укучысы белән тормыш кырып бик матур яшиләр. Ә мондый парлар бик күп. Соңгы кыңгырау шыңлама, йөрәк бар тыялымаган. Укучысын яратып, яратып туялмаган. Соңгы кыңгырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаган. Укучысын яратып, яратып туялмаган. Сөя белгән ират һич ялгышмас. Һәм бутамас керер капкасын. Бар канатын тыяр калкан итеп. Мең ышаныч аны якласын. Йортын салыр, агач утыртыр ул. Күпер салыр үтәр юлына. Алып сөяр аныгының улын. Дәвамын дип алып кулына. Вазих Фатыхов берничә буынга җитәрлек итеп йорт салган, утырткан агачларның исәбе юк. Сания ханым белән бер кыз, бер егет тәрбияләп үстергәннәр. Дүрт оныклары бар. Кызлары Айгел, финанс хезмәткәре, уллары Азат, юрист. Туган нигездә балалар, оныклар көтеп алынган кунак. Бөтен гаилә бергә җыелган көннәр зур бәйрәмгә әверелә. Оныклар ярыша-ярыша бабаларының шигырьләрен сөйләр.
Иртән тырсам, ойып башы кая киткән, кем алган, төнлә кемдер урлаган, киеп каядыр барган, әй эзлибез и белән, бөтенебез җыналып. Шунда диван астында песи чыкты мияулап, ойып башына песи алган икән. Шунда ойып баш өстендә бәбие туган икән. Бик тә бәхетле саным үземне. Монда туганга, монда торганга, яраттам сине туган казаным, яраттып җырлыйм сине җырларда. Килегез димен, күрегез димен, башкалам казан нинди горурлык. Дөньяда күпме матур шәһәрләр, әмма юк кала сиңа торырлык. Әнә кул шәриф азан тарата, иман нурына күмелә казан, и дәртле казан, и моңлы казан. Тукай бабай да шулай дип язган. Татар халкының син бит үзәге, горурлыгы син, даңлы башкала. Син бит йөрәктә, җаным канымда, һич алыштырмам сине башкага. Бөтен дөньяга гүя син берәү, синең исемең тарихи бүген. Телим мин сиңа бик озын гомер, кояшлы булсын һәр вакыт күген. Вазих Фатихов балалар өчен дә иҗат итә. Ул сабыйларның эчке дөньясын аңлап, рухын белеп яза. Шигырьләре мавыктыргыч, шаянлыгы белән елмайта, көлдерә, ә мәгънәләре белән уйландыра. Балаларда өлкәннәргә хөрмәт, табигатькә, туган телгә мәхәббәт хисләре тәрбияли. Айкыш бабай, син безнең дус бабай, син бүләкләй беләсең, елда безә киләсең. Атлыйм тугры елдан, сөю кәсә тулган. Чайпылдырмый барам әле дә, мин әле дә Таһир хисләрендә яшим. Мин һаман да Мәҗнүн хәлендә. Бик күп шигырьләре аның мәхәббәт темасына язылган. Кемгә атап язылган икән инде бу шигырьләр дип кай вакытта кеше сорап та куя. Әлбәттә миңа инде ул. Әлбәттә миңа. Мәхәббәт ул яшь вакытта гына түгел. Олыгайгачта, олыгайгач әле ул тагын да көчәя генә бара. Бер-береңнең кадерен беләсең, бер-берең өчен яшисең. Шагыйрьнең 300-дән артык шигыренә көй язылган. Араларында абруйлы бәйгеләрдә җиңү яулаганнары да байтак. Бөтен җырлар арасында миңа аның иң ышаган җыры Яшеннәр сызган юл. Ул кешенең үткәне, киләчәге, менә шундый фәлсәфи темага язылган җыр. Бутырмыш яшеннәр сызган юл, йолдызыдай атылган бер ара. Әнием, кадерлем, бергенем, сулышым син минем гомергә, синнән дә кадерле һәм кыйммәт бар микән олуғ зат бу җирдә? Минем шушы районда калуымда, шушы түбәгемә
koytu bulsa, ikinciden min eniyim halkına koyttum. Eniyimini benim kaldırıp gitesim gelmedi. Bik matur urunlar, bik matur rayonlar takdim ettiler, bik matur işler takdim ettiler. Ama min eniyimin yanına git almadım. Vazih Fatihov bala şaktan ok enisin ılılap, kadirlap yaşay. Ananın on kulu bula. Enisine bulgan mühabbetin şiğri yollarga sala. Olarını toplap, Sınorgan Hatım degen kitabın şiğara. Жыйынтыкка әнисине атап язылган 100ге якын шигыры орналган. Әнисенең токмашлашларын, ин ирләвен, ыйык баш бәйләүләрен, пишән ташуларын җанлы картиналарда тасвирлый. Әнинең миңа кылган гамәлләре, миңа күрсәткән изгелекләре бик хисап инданың. Менә бер генә мисал китерәм. Без Куки авылына, минем әби Куки авылыннан шунда кунакка барып йөрийдек. Куракка барган вакытта урман ишен чыгасы бар 5 км. 5 км урманны чыкканда безнең каршыга бүреләр чыкты. Бүреләр чыктылар да, ике зур бүре басып торалар. Күрне, әни ул мебитендә үзенчә уйлаган, улым диде, мин барам, син йөгер бик каты диде. Мине көтмә, йөгерсин диде. Менә шул вакытта йөрәктән үзелеп әйтелгән сүзләр инде бүреләргә ташланып булса да, баланы исән калдыру өчен иткә менә әни булып калган дип әйтәм, шундый авыр вакытта да. Мин әйтергә яратам инде, минем бер канатым журналистика, икенчесе шушы шигърият дип. Мөхәррир булып эшләү аңлашыла инде, ул административрак, эше дә күбрәк, тыгызрак та. Әдәбият белән шөгыльләнергә әлләни бик вакыт та калмый иде. Әмма ләкин, менә кешеләр белән очрашу, кешеләр белән күрешү, шушы төбәкнең һәр бер нуктасында булу, минем үземә шигърияткә кереп китәргә тагын бер өстәмә көч тә булды ул. Алар берсенә берсе комача уламадылар. Киресенчә, ярдәм иткәндә кебек тоелды әле миңа. Журналистикада эшләү шигърияткә, шигыр язу, язма әйберләр белән шөгыльләнү шул ук вакытта журналистикага зур плюс булгандыр дип уйлыйм. Баш мөхәррир вазифасы бик җаваплы хезмәт. Ә туган ягыңда эшләү ул икеләтә җаваплылык сорый. Вазих Фатихов җитәкләгән чирда Авыл офыклары газетасы район газеталары арасында иң яхшылардан санала. Хәзердә алдынгылыкны бирми. Ул үстергән кадрлар төрле матбугат чараларында хезмәт куя. Вазих Фатихов журналистикада үз мәктәбен булдырган редактор. 30 елдан артык гомремне мөхәррирлек вазифасына багышлаган кеше бит инде мин. Мин чын мәгънәсендә укучы өчен эшләдем дип уйлыйм мин. Үземне тормышым белән хезмәт юлым белән бик бәхетле саныйм. Әле бит хәзер дә иҗатта китапларым чыгарга тора, чыккан китапларым бар, яңа китапларым. Бер үк вакытта каләмне журналистик тармагы буенча да әле мин гел шарлатып торам дип әйтәм. Материаллар газета битләрендә, журнал битләрендә минем мәкаләләр әле басылып килә. Әгәр дә миннән янәдән дә сорасалар, син кем булыр идең? Мин шул ук сукмактан китәр идем. Мин үземне бик бәхетле саныйм. Буыннарда дәвамнары булар. Моның аһәңнәре һич тынмас. Шагыйр яшәр күчеп күңелләргә, ә иҗаты мәңге сынмас. Вазих Фатиховның бу шигыры башка әдипләргә багышланган. Ләкин әлеге юлларны шагыйрның үзенә карата да әйтеп була. Китап сөючеләр аның шигырьләрен укый, җырлары сәхнәләрдә яңгырый. Ә димәк, шагыйрның иҗаты халык күңелендә үз урынын яулаган.